Быйыл biz татар телен архитектура белән бәйләргә булдык. Былтыр biz татар хәрефләрен ясаган булсак, үзебез быйыл инде biz bu эшкә яшь архитекторларны да тарттык. Чөнки әгәр дә biz архитектура турында сөйләсәк, һәм Татарстанда иҗат ителгән, булдырылган архитектура турында, ул һичшиксез үзенең йөзе булырга тиеш. 26-сы була 3-4 сәгатьлек концерт, анда мисал өчен күп хип-хоп вәкилләре була. Мәсәлән, булар Иттифак исемле бик данлыклы хип-хоп ветераннары алган бу елда 10 еллык юбилее, һәм бездә яңа төр яңгыраш та әйтәләр була, безнең яңа альбом дип. Мен Татарча яшәм акциясенең юнәлешләренең берсе ул Татарстандагы дәүләт телләренең гамәлдә булуын тикшерү. Без бу эшне тагын да киңәйтергә дигән фикергә килдек һәм быел без моны аерым сайт итеп рейтинг булдырырга теләдек. Һәм беренче итеп без 17 министрлыкларын тикшереп чыктык һәм аларның рейтингын булдырдык. Кем татар телен һәм рус телен бер тигез куллана. Кызганычка без әлегә рейтингның башында һәм азагында кем торганын әйтә алмыйбыз. Дүшәмбе көнне аның презентациясе булачак. Моңа кадәр юстиция министрлыгы алдынгылар рәтендә булса, менә безгә бик сөйүнечле күренеш булды. Ул финанс министрлыгы да, мәсәлән, норматив актларны, законнарны барысында бер тигез ике телдә дә алып баруын күрү. Кызганычка каршы Татарстандагы дәүләт телләре турындагы закон үтәмәүчеләр ул берничәсен әйтә. Ул Яшьләр министрлыгы, Урман хуҗалыгы министрлыгы, гадәттән тыш министрлыгы, ләкин аларның тыш та бар. Ләкин менә шушы өчесе бернинди дә мәгълүмат юк татарча. Мәдәният министрлыкларында ялгышмасак, татар журналистлар эшли, ни өчен алар мәгълүматны татарча бирмәй икән? Азатлык яшьләр берлеге бар, алар ниндидер чаралар үткәрәләр, алар белән бергәлек эшләү мөмкинлеге бармы? Эшләгәнегез бармы һәм эшләр идегезме? Кошелек кабылса, например, демотивация алып бара. То есть это на самом деле вопрос поколений. Беләсезме, безнең чаралар алар максималь рәвештә ачык. Әйтеп булмаган да менә безнең чарада катнашучы бөтен кеше дә фәкать татар яшьләре форумының анда делегаты, совет әгъзасы. Бу безнең корпоратив эшебез түгел. Бу гражданлык инициатива. Әгәр дә син татар теленә битараф түгелсең икән, шәһәр мәдәниятен татарча үстерәсең килә икән, рәхим ит, бу күмәк татар яшьләренең күмәк эше.